Казанда нумизматларның айрым игътибарын җәлеп итәчәк күргәзмә ачылды. Ул Бауман урамында ачык һавада Татарстан истәлекле тәңкәләрдә экспозициясе. Сирәк тәңкәләр республиканың Милли банкы тарихында беренче тапкыр тәкъдим ителә. Дөрес, алар фотосурәтләрдә генә куелган. Зур рәсемнәрдә танылган ватандашларның йөзләрен, республиканың истәлекле урыннарын, үзенчәлекле тәңкәләрнең айрым детальләрен карарга мөмкин. Бу Татарстан сүрәтләре төшерелгән беренче истәлекле тәңкәләрнең берсе. Икенче ягында Казан Кремле. Көмеш иш тәңкә 1996 елда чыгарылган. 20 мең данада чыгарылса да, мондый тәңкәне хәзер нумизматлар коллекцияләрендә генә табарга була. Ә менә бу тәңкә Габдулла Тукайның тууына 130 ел тулу уңаеннан әзерләнгән. Тәңкә Россиянең бөек шәхесләре сериясендә чыкты. В новейшей истории Банк России выпустил более 20 монет, которые посвящены Республике Татарстан. Күргәзмәгә куелган төрле истәлек тәңкәләре Татарстанның тарихи архитектура һәйкәлләренә, аерым шәхесләргә истәлекле матур урыннарына багышланган. Тәңкәләрдә тарихи елъязма чагыла. Казанның 1000 еллыгы, футбол, спортның су төрләре буенча дөнья чемпионатлары күренешләре, Бауман урамындагы 22 фото-реверс. Истәлекле урыннарны, вакыйгаларны җентекләп карарга мөмкин. 2017 елның иң мөһим вакыйгаларының берсе 200 һәм 2000 сумлык яңа банкнотлар чыгару булды. Ул чакта тавыш бирүдә Казанда катнашты. Бу вакыйгага да тәңкәләр коелган. Коллекциядә иң зурларының берсе 1 килограммлы чиста көмештән ясалганы. 100 сумлык шундый тәңкәләр чыгарылган. Ә менә иң кыйммәтле тәңкәнең авырлыгы 1 килограмм. Ул бары алтыннан гына тора. Аны 2013 елда чыгарганнар. Казандагы Бөтендөнья универсиадасы спорт төрләренә багышланганнар. Монета, посвященная древнему городу Болгар, выпущенная в рамках серии «Тысячелетие Казани». Борынгы Болгар шәһәре сүрәте төшерелгән тәңкәләр дә игътибарны үзләренә җәлеп итәләр. Шәһәрнең Җәмигъ мәчете сүрәте дә кызыклы гына. Истәлекле тәңкәләр чыгару дәвам итә. Инде киләсе елда ук Зөя һәм Казан хезмәт батырлыгы шәһәре рәсемнәре төшерелгән кыйммәтле тәңкәләр коячаклар. Ания Габадуллина, Полина Лисина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.